Исемсіз. Сәлем, қызлар. Сәлем. Сәлем. Қызлар, сіздің қайсығыз Милеша, қайсығыз Региналы? Таңсылу. Мен Зифа. Таңсұлу һәм Зифа. Болат Байрамов һәм Ләйсен Гимаеваның қызлары. Шулай бит? Әйе. Алайса әйтегез әле миңа, қызлар. Мөмкин булса. Әти әниләрегез кем булып эшлисезме? Әти радиода ведущий, Әни жыршы. Кайсысы әйбәтрәк эшли сезнеңчә? Җырчы әйбәтрәк эшлиме? Икесе дә. Икесе дә. Икесе дә. Әйе. Әйе. Сезнең фамилияларыгыз ничек әле? Зигангараева. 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 Әти Болат Байрамов, әни Ләйсен Гимаева. Нәрсәгә сез Зигангараева? Әти Зигангараев. Әни. Әни дә Зигангараева. У Гимаева, но потом Зигангараева булды инде. Булды инде. Шуңа күрә сездә Зигангараева. Әйе. Гимаева булыр булмасын? Таңсылу Гимаева. Таңсылу Байрамова. Ничек сиңа? Кайсысы буласың килә? Таңсылу Гимаева буласың киләме? Таңсылу Байрамова. Зигангараева. Синең кем буласың килә? Зигангараева. Зифа Байрамова. Буласың киләме? Һәр вакыт Байрам. Юк. Юкмы? Зигангараева. Матурыймы? Әйе. Шуңа күрә әти белән әнигә әйтик әле. Сез дә кыланып йөрмәгез Байрамовлар булып. Сездә бит Булат Зигангараев һәм Ләйсән Зигангараева. Әти белән әни берсе җырлый, берсе сөйли. Кайсы матуррак җырлый? Икесе дә. Кайсы матуррак сөйли? Әти. Әти. Җырлыйлар икесе дә матур, сөйли әти генә матурыймы? Әйе. Мин съемкада абзыйсың, аракша баратырмын. Давай. Давай. Мен съемкада? Снимают. Понятно, мен съемка. Ты топором повернем. Ты видишь? Так, кызлар. Менә бик кызык бит инде, әтигез әнигезгә чәчәкләр алып кайтып бирәме? Әйе. Әйе. Кайчан, нинди көннәрдә алып кайтып бирә аланы? Кайчан аларның гастрольләре. Концерт. Менә әтигә нинди чәчәкләр бүләк итәләр концерттан, шуларны әнигезгә алып кайтып бирә алыймы? Юк. Үзе ала. Әйе. Ну аларга үзләре бирәләр отдельно. Менә әтиң аерым гына әнигә бәйрәм вакытында алып кайтып бирәме? Әйе. Әйе. Нинди бәйрәмнәрдә алып кайта? Туган көнендә 8 мартыда безгә барып кайтканда. Сезгә барыгыз. Кемгә зуррак букет? Әнде. Әнинеке зур букет, сезнеке кичкенә генә. Юк. Нем чуть побольше. Ну, безгә одинаковый набирә. Аңа средний, миңа маленький. Менә күрдегезме, кичкенә бала бәрәбер алдаламый, шуңа күрә дөресен бәрәбер әйтеп салды безнең Зифа. Шулай бит Зифа? Әнигә иң зурын? Ну, одинаковый. Менә. Бер төрле алып кайта икән. Шулай бит? Әйе. Или сиңа маленький алып кайтамы? Миңа маленький. Юк инде. Одинаковый. Одинаковый. $1 ничә сум тора? $1 ул 32. Ой. 32 ме, 33. Ну, 30 нәрсә дигән. 30 ничәдер? Син ничә беләсең Зифа? 32. 32. 36дыр. 36. 36 мы 32 ме? 32. Бер сумда ничә $? Бер сумда ничә доллар? Ансын белмим. Мен синең долларлар булсын инде әллә сумнармы? Рубльләрме? Рубльлар. Доллар. Вот. Күрдегезме? Менә хәзер аңлашыла инде. Әлеге гаиләдә кызларның кайсысының киләчәге зурдан, кайсысы патриот. Әйдәгез алайса шул хөрмәткә күтәреп куйык. Доллар төшсен, рубль үссен. Ура! Сез башка җырчыларның балалары белән дусмы? Зифа, Мен юк. син Иркапаның, ну, Мен бар әйем, инде мен алсу. әйем, Белән без дружим. Сез ничек дружитесь? Сез аның белән контактта сөйләшәсезме? Юк. Син контактта бармы? Юк. Син? Юк. Контактта юкмы син? Юк. Сез Айсылу белән дружите? Әйе. Дуслар, име? Нәрсә турында сөйләшәсез аның белән? Просто урамга чыгабыз инде. Алар бит. Ну, без бит инде, ну, Ну, Алайса әйтегез әле миңа. Ирка апа матуррак җырлыймы? Әллә әниме? әни. Айсылу ничек уйлый икән? Үзең әнисен дигәндә. Һәр кеше өчен үз әнисе Әйе. матур җырлый. Шулай бит? Әйе. Булат Бәйрәмов матуррак җырлыймы әллә Иркәме? Әти. Менә әти алып баручы булса да Иркәдән караганда матуррак җырлый. Шулай бит? әйе. Әйдә әти белән әнигә сәлам әйтәбез. Привет, деген. Привет. Әйдә, әти белән әни хөрмәтенә.
Динде, итеп бит инде. Ярар. Кызлар, давам итегез. Булат белән Ләйсән концерттан соң караңгы бүлмәгә бикләнгәннәр. Алар анда Йоклыйлар. Окшасынылар. Йоклыйлардыр инде. Окшасынылар. Тын була бит инде. йокларга кирәк, име? Әйе. Акчаны иртә белән дә санап була. Әйе. Кызлар, без рәхәтләнеп, иркенләп сөйләшеп утырабыз. Алай булгач, әйдәгез инде, сез дә миңа берәр сорау бирегез. Синең невеста бармы? Невеста? Миннән яшь кызлар бу хакта бик еш сорыйлар иде, ләкин моның кадәр үк яшьләре әле беренче тапкыр юк. Алайса ул хөрмәткә күтәрик. Бүген бездә кунакта Зифа һәм Таңсылу Җиһангәраевалар иде. Кызлар, сезгә бик зур рәхмәт. Тили тесто. Әни хәмәти. Бер кыз бала чыгарган, багышлап әнисенә. Ике бергә җырлыйм диеп, өйрәткән әнисенә. Кояш, кояш мәңге балкый, мәңге нур сибә. Кояш гомере телим мин әнигем сиңа. Кояш гомере телим мин әнигем сиңа. Җырлы чишмәләр ишеткән, кошлар отып алганнар, сандугачлар һәм тургайлар матур көйгә салганнар. Кояш, кояш мәңге балкый, мәңге нур сибә. Кояш гомере телим мин әнием сиңа. Кояш гомере телим мин әнием сиңа. Кояш, кояш мәңге балкый, мәңге нур сибә. Кояш гомере телим мин әнием сиңа. Кояш гомере телим мин әнием сиңа. Ушыл синдә җырлык бергә, яңа матур җыр тусын. Җирдә әниләр кояштай, озын гомерле булсын. Кояш, кояш мәңге балкый, мәңге нур сибә. Кояш гомере телим мин әнием сиңа. Кояш гомере телим мин әнием сиңа. Әнием сиңа. Ой, бик зур рәхмәт. Ошап китте буга үзегезгә. Рәхмәт. Бусы әбиләре, минем әнием бүләкләрен бирә. Рәхмәт бик зур. Менә шулай, үзегезнең балаларыгыз үзегезне сөендереп, кадерләп
яшәсен иде кадерле әниләр. Һәм инде тагын бер кат бик зур рәхмәтләребезне әйтәбез әниләребезгә. Яннарыгызда сезне кадерләп, саклап яшәүче әтиләребез булсын. Һәм инде шул хакта алдагы